Дуслар, барыгызга сәлам! Сезнең белән Караш төркеме! Реакцияне төшерәбез Яңа йолдыз 3 проектына. Икенче полуфинал, икенче ярымфинал. Җиденче серия. Киттек. Я знаю, за кого буду болеть. За нас? За меня. Да. Там мой есть мои... Я буду болеть за Зульфа Хакимова. Давай, давай. Хәзер анда була Гөлназ Сәфәрова. Яңа йолдыз. Гөлназ Сәфәрова, сез Сәлам, Гөлназ. каналында баручы Гөлназ. Нигә 16 плюс? шоу Ты красава. Йолдыз проектын карыйсыз. Әлеге проект Татарстан Республикасы Президенты Чөнки. Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән гамәлгә куелды. Яңа Йолдыз 3 проектының барлык ярым финалистлары билгеле. Алар хәзер ике командага бүленеп эшли. Беренче команда Татарстанның халык артисты Зөфәр Хәйретдинов командасы. Икенче команда Татарстанның атказанган артисты Артур Минһаҗев командасы. Ягъни, Яңа анда Йолдыз проектында Блики. катнашкан егет-кызлар бүген Артур Минһаҗевның Булды. хитларын башкарды. Якынрак китергә. Һәрвакыттагыча А? жюри әгъзалары Блики. карый, күзәтә Давай, Гөлсем. һәм бәяли. А, Алар биргән таныдым. балларны санап чыгарып, без сезгә тапшыру Син соңында Яркость максимум, да? О. О, Кояш яктырып китте. Яңа Йолдыз 3 проектының ярым финалистлары бүген шул ук жюри әгъзалары каршында чыгыш ясый. Әйдәгез, жюри белән исәнләшик. Лина Арифуллина, режиссер, продюсер, бик күп телевизион проектлар На авторы. какой тебе Аның ключ? проектлары «Фабрика звезд», Как «Тюрквижн», будто тал, «СТС ике зажигает жюри суперзвезду», Бөтенесенә бер Данил бер Сабиров, полуфиналда. «Парадиз», Әйе. юморист, Беренче. Татарстан Наверное, Республикасының да. атказанган артисты. Ал Арифуллина Һәм түгелме? жюри әгъзасы Арифуллина. Ике түгелме? Масс-медиа үткәргән Йолдызлар Арифуллина. фабрикасы Ә монда бер нәни Да, кастингы аша бер- үтеп зур сәхнәгә чыккан җырчы Эльвина. Эльвина. Филүс Каһиров, Реклама. Татарстанның Алтын тавышы. Татарстан Я һәм танык түгелме? Республикаларының атказанган артисты. Артисты. Караш төркеменнән. Хаким. Караш төркеменнән. Татарстанның халык язучысы. Алтыннан кыйммәт Автор, Үзенең стиле белән татар эстрадасына яңа Зур. сулыш алып Хәйдән. җырчы. Җырчы. Сезнең бүгенге көндә Теге барысы серияне да карамач яхшы. кызык. Сезнең Теге җырлар серияне карага шундый карамач үзегезгә сорауга. хас, үзегезгә килешкән җырлар. Үзең белән карарсың реакция. Инде Безгә реакция бирсен. үзем артист Нигә- буларак сезгә барыгызга да нигә һәрберегезгә әйтәсем килә. Шушы Нигә әйтәле? менә эчтәге Артур булган Минһаҗев. үзегезнең Ул Казан егетләренә шул. матурлыкны Иске составны. Я человек, проектта Инде мультик бар әле. күрсәтергә кирәк. Кемгә? Бөтен көчегез Аю турында. Иә, Аю турында бар бит. Панда, панда. Кунг-фу панда. Кунг панда да бар бында, учитель. Рәхәтләнеп. Сезнең тавышыгыз матур. Минем сезгә башта Я тычканга, что ли? Тембрларыгыз бик матур. Я все прослушал. Бүгенге көндә ошатып Киңәшләр бирә. Менә миңа бик кирәк иде ул. Һәрберегезнең менә шушы индивидуаль булуыгыз. Сливается, да? До ре ми фа соль. Мои кумиры. А? Мои кумиры. Я буду Делаешь держать день? кулачки. Да, я буду держать. Держи кулачки. Музыка прикольная, выбрали на фоне. Ну как будто теге мегафоннан бер операторга шалтыратасың да и вы девятый на очереди. Вот-вот. И такой. Шундый музыка телега шалтыратасың, аларга не можешь не дозвониться просто. Шул сәгатьләр буе музыка тыңлыйсың. На полном реале. Ярымфинал. Кемнәрдер бүген проекттан төшеп калачак, ә кемнәрдер үз юлын дәвам итәчәкләр. Хәзер без бик тә шәп команда Артур Минһаҗев командасы белән аралашып алырбыз. Ә хәзергә команданың лидерын Артур Минһаҗевның үзен бирегә чакырабыз. Артур әфәнде, Смотри в рәхим Инстаграме, итегез это бирегә, очень рәхим Для итегез. меня. Сәлам, сәлам, Именно сәлам, шәп, сәлам. популярный. А Мишка по стоимости. Аллаһка шөкер, бик яхшы. Нормально. Әйтегез әле, уже бүген бүген алдында А, нинди мин җырлар җәйге төшәчәк киемнәр безнең алам. сәхнәдә сезнең команда? Алайса барам мин теге, Бүген Ямаш. иң матур җырлар башкарачаклар безнең Топлым анда почти. финалистлар. Дөрестән дә менә һәрберсе уникаль, һәрберсе шул кадәр матур, һәрберсенең тембрлары, һәрберсе шундый энергия, энергия ягыннан көчле. Мин уйлыйм, барысы да бүген матур итеп җырлар башкарырлар дип ышанып калам. Хәзер инде шушы җырларны бүген башкарачак катнашучылар белән, сезнең командагыз белән һәм инде сезнең, ничек дип әйтим инде, чебиләрегез белән дә хәзер аралашып алыйк. Рәхим итегез, команда! Без команда! Ну, Сәлам. цветные. Это вообще классно. Прикольно. Уже классно. Это интересно. Готовились. Сәлам, сәлам, кызлар. Джогеры. И всем, всем привет. Яхшы, әйтегез әле, егетләр, кызлар, ничек сезнең бүгенге настрой, ничек сезнең гомумән кәефләрегез? А, менә җиде кеше, ну. Әйдә, Азат. Бик шәп кәефләр. Без бик мотивацион, Сигез кеше. мотивированныйлар инде. Без бик дәртле һәм көтәбез чыгыш ясавыгызны. Әйе, без команда исеменнән бик зур рәхмәтләребезне сезгә җиткерәбез. Безнең белән шулай итеп заниматься иткән өчен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Инде бүген кемнәрдер төшеп калыр, кемнәрдер дәвам итәр юлын. Ну да, Анысы инде такие теге, Total Black, Blackpink. Шулай да кәефләрегезне төшермәгез, Монда такие. ярыймы? Барыгызга уңышлар телим һәм инде хәзергә Это черное здесь прям. Уңышлар барыгызга да. Россия, Америка. Но кызга, кызга честно. Кочакланыйк. Да, прикольно было. Бергә бергә круг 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 круг. Африканцы любят. Весь кочаклашып. Американцы любят в стиле сделать. Утырабыз. Всех рвем. Барыбыз да Давай. Рвем, просто рвем. сез күрсәтергә тиеш. Давайте әйтегез дә безнең девизны. Матурлыгыгызны, җырның бөтен менә эчтәлеген ишетергә тиешләр, күрергә тиешләр. Бу караш. Сез булдырасыз. Без, без бараш. Раз, два. Караш. Безнең. Әйдә, бу бараш. Без бараш! Ура! Молодцы. Все, погнали выступать. Let's go, давайте рвите. Рвите эту сцену. О, О, этот. Близды. Е. А. Вот это откуда было. Прикольно. Үзем, да? Аранжировка прикольная. Yeah. А, понятно, дигән безнең хәзер җырлар, потому что безнең җырлар андай наставникның җырлары иде. Ә хәзер минем җыры. Артур, да? Артурның җырлары. Давайте, хотим вам что-то? Но мин дә думал, җырларның көйләре үзендә. Анда Не понял? Да. О, О, прикольно. Класс. Прикольно. Побольше таких артистов, реально, последних. Прикольно. Слушай. Прикольно, да? Да. Правильно вообще. Здесь понятно, что он работал, прям хорошо работал над программой. Креативно хорошо. Безнең җырдан был син, был син, был, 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 был син. Аңладың икән. Йоу! Молодец. Менә менә шулай. Круто. Рәхәтләнеп. Оялмагыз, оялмагыз. Молодец, она еще первая. Блин, молодец. Бер кеше аша ала. Ну. А мне Надо прям сразу взять. просто очень понравилось. Молодец. Круто. Классно Зур выступление. Лея Морris, Достойная Артур Минһаҗев победителя. репертуарыннан Бул син дип исемләнгән җырны башкарды. Сезнең фикерләрегез безнең тавыш бирү аннан соң булачак. Әлегә әйдә фикерләрне тыңлап китик. Эльвина. Миңа ошады синең номерың. Беренче булып чыгыш ясау ул авыррак. Әмма дә ләкин син булдырдың. Һәм мин күреп торам, син инде монда теге тырышкансың, биюләргә өйрәнгәнсең. Гомумән, бу стиль, шундый җиңел, җиңелчә стиль. Барысы да килеп чыккан шикелле тоелды миңа. Зөлфәт әфәнде, Зөлфәт абый, нәрсә диярсез? Ни әйтергә дә белгән юк. Күзгә ташланды шунысы, менә Как обычно. биюне, биюләр шакмак-шакмак килеп чыкты ничектер. Менә ниндидер ул теге Зөлфәт абый, ничек соң сезгә ошарга? бәлки. Ничек биергә Ә тагын? болай җыр, җыр мин һаман Өчпочмак булып биергә. Менә бул син дигән Болай җыр җыр исеме Шакмак-шакмак чиксез. килеп Бул син. Без комментарий просто. Аннары кушымтада бул син, бул син, бул, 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 бул теге шешәдән су агызган шикелле. Менә ул нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк. Без исегезгә төшерәбез, жюри әгъзалары хәзер фикер алыша һәм фикерләрен җиткерә конкурсантларга. Ә тавыш бирүдә Кешенең аңлавынча, бу аның җыры түгел инде. Аннан соң тапшыру Бу Артурның җыры. Артур. Анда основной җыры. Турыдан-туры эфирда хәбәр итәчәк. Үзгәрткән бит, барыбер. Дамир, без сиңа вакыт бирдек уйланырга, нәрсә диярсең? Оригинальная часть оставила. Линаның белән мин төрле стильдә җырлый алуын, бусы инде менә Артур көе булса да, ул юнәлеш западный дип әйтик инде, американский, мин менә әле генә тагын шул берәр голливудский мультфильмдагы образ күрдем Дисней. инде. Миңа ошады. Нота теге, әлбәттә, ул сүзгә дә бәйләнеп була, менә Зөлфәт абый әйтә инде, бу, ну, анда башкача тагын нәрсә уйлап табасың инде. Аның стиле шундый булгач, Ну. бар шундый теге без аңлаган әйберне, мәсәлән, минем әти-әни аңламый. Әни-әти ошаткан әйбердән без ошатып бетмәскә мөмкин теге. Ну, это нормально. Шундый барыбер теләсәң дә, теләмәсәң дә ниндидер бәхәс туа инде ул. Кыяфәт дисеңме, кием дисеңме, җыр дисеңме, сәнгать дисеңме. Ә болай әле генә менә мин, миңа барысы да ошады. Чыннан да хәрәкәтләрем дә, әлбәттә, менә бу сольно әле күренми. Бер үзең генә хәрәкәтләнгән, бу күмәк булырга тиеш монда тагын. Бер яктан бер биш кеше, бер яктан биш кеше. Андый Подтанцовка разрешить итмәделәр шулмы? Шулай. Ну, подтанцовкасыз да тутырдым. Нотлар Молодец. тотты шул вакытта. Әле бит үзем белән мин теге биегәннән соң җырга күчү әле хәл китә, әле тотырга кирәк. Ләр дә булмады. Матур гына башкарып чыкты. Филүс. Ну да, дөрес әйтәләр инде. Интонация буенча мин әллә нинди ялгышлар ишетмәдем. Әле чыннан да. Әллә ни диапазонлы җыр түгел инде, но все равно. Все равно, как показало. Главное не как, что сказать, главное как сказать. Надо же. Кыю тоттым сәхнәдә. Чын чыннан Здесь да. это, титры. Сезне кирәк инде. Сезне чыннан да. Главное не что ты говоришь, главное как ты говоришь. Әйтәләр, сездә тәҗрибә бар икән күренеп тора. Күзләрегездә дә кыюлык, бөтен нәрсә бар. Менә әгәр дә ул җырның исеме Бул син янымда булса. Филүс абый, дөрес, дөрес. Менә. Безнең җырла, җырны давай, дәвам итик. Бул син, бул син, бул син. Уйлап утырдым да, ничек бу исем, бу җырның Янымда дигән исеме? сүз юк. Әйе. Янымда? Неужели янымда? Аңлашылды аның нәрсәдә икәнен. Шуңа күрә Подожди. Минем әйтәсе сүзләр менә шундый иде. Лина нәрсә дип әйтә? Что там? Да это забыл син, забыл син. Чуть это смело, по сравнению, как ты выступала на кастинге. Чуть-чуть, я знаю уже твои возможности, после вчерашнего мастер-класса можно было чуть-чуть интереснее вокально сделать. Я знаю, как ты можешь. Но там еще можно было субтончик, поиграть, вот это все сделать еще ювелирнее, еще интереснее. Мне нравится, как ты танцевала, Можно, мне нравится, что ты двигалась, вообще, что встала и с одной точки начала жить на сцене. Это очень здорово. Горжусь, молодец. Спасибо большое. Класс, класс, Ли, класс. барлык фикерләрне дә ишеттек, балларны син соңрак беләчәксең. Ага, авыр беренче выступать итү. Монда артистлар белән без өскәрәк китербез. Лайвста. Монда артистлар булса, Конечно. сразу үсәчәк безнең лайвста. Конечно, да, беренче булуы авыр, но Теге профессионал икән, конкурска чыгасың икән, бәреп килергә кирәк. Бер күздән. А, Другая җыры белән. Ну, үзгәртергә тиешләр дә бит инде. Юк, үзгәртмәделәр башка сүзләре. Эшкә бар үзе. Приятный тембр, да? Еще бейк прикольный. Менә хоть күзләрне ачып җылый. Исенә төшеш. Явып җылый, бер җырны. Учел, да, получается? Молодец. Учел. Бездә дә булды, помнишь бездә? Потанцевали. Остались music трейлер. Еще, еще, еще. Еще давно. Теге, как будто танц, он хочется, чтобы голос показал, э? Матур, матур. Яхшы. И всегда танцуем. Всегда была Леонардо. В конце концов Игорь сделали. Мирлеев шулай ук Да. Артур командасында бер күрүдә дип исемләнгән җырны башкарды. Без бер стильдә, бер төстә киенгән. Стилистлар киендерә, стилистлар музыкаль продюсер җыр сайлый һәм безнең катнашучыбыз сезнең алдыгызда чыгыш ясады. Филүс инде микрофонын алган, димәк, әйтер фикере бар. Тыңлыйбыз. Игорьга бу җыр бик туры килә торган җыр инде ул. Бу җырны мин үзем үзем дә яратам бу җырны. Аны инде Үзем дә җырлар идем. Юк дип әйтмим. Аның тавышына да туры килә, аның күңел халәтенә дә туры килә торган җыр ул. Һәм Игорь аны бик яхшы матур Да, нет, это не цепануло, не знаю. Вроде все прикольно. Әле үзеннән дә өстәп, А, ноталар. Как будто еще больше может. Миңа ошады. Но он больше и может. Переборщить тоже не стоит. Мин Ну, шулай просто ук не җырны цепануло. бик яратам һәм Игорь җырлаганда менә мин синең тыңнан менә барган шикелле булдым. Кереп киттем синең белән бергә шушы җырга. Син, син менә син кичергән хисләрне үзем аркылы уздырдым шикелле. Ну, для них Миңа бик ошады. различия. Миңа ошады. Ну, прослушанный шундый грустный җырлар. Тон белән генә җырлавың, йомшак кына, Да, грустный, грустный. тавышны да шулай Что җырлады? Лиричный. кычкырып, зур итеп күрсәтергә. Ә бит хисләрне хисләр турында кычкырмыйлар дип әйтәләр бит. Шуңа күрә менә миңа шундый сихри булып тоелды менә шу синең чыгыш ясавың. Мин сиңа уңышлар телим чыннан да. Димәк, җырны җиткерә алды дип саныйсың. Әлбәттә, 100%. Эльвина эреде. Шулай. Данил. Данил, ә сине Понятно всем? Игорь белән бер чорда укыгач, аңа инде конкурсларда йөрергә түгел, концертлар биреп йөрергә минем фикер иде. Җырлауга килгәндә мин азакта көттем, модуляция, модуляция, булды ул модуляция, ну бераз җителеп бетмәде. Игорьның Модуляция түгел, кульминация, Дамир Бер-ике абый. өзекне өстә тотып Игорь бирә алган идек дигәндәй. Ә, Бергә гомумән укыганнар. алганда инде мин дә эредем. Ул Лина тоже улыбается. 25 яшьлек кенә Скажите, түгел. как выступление? Это прекрасное исполнение баллады. Совершенно замечательно. Просто прекрасно. Вокальная драматургия. Вы все сделали так, как нужно. Прям расцвели, показали. Мне очень понравилось. Да, спасибо. Рәхмәт. Зөлфәт Ничего абый. себе. Что-то Миңа бик ошады, менә эчке нерв кешедә, менә җырны башкарганда ул эчке нерв белән. Тембры матур инде аның. Да. Ул аны кичереп, үзенчә үзен җырны Безгә бездә эчке нерв та бар, что ли? Һәм бик дөрес, бик төгәл җиткерде шикелле. Походу. Ә теге модуляцияләр ул соңыннан кычкыру да кирәк түгелдер бәлки. Бәлки ишетелсә Кульминация. кирәктер аны. Аны Модуляция это когда тональность меняется. Тавышның тембры югала. Модуляция это может на гармонию меняешь, когда сломается. Селкетмә экран. Экспрессия белән җырлаган. Бу минем фикер, субъектив фикер. Ә болай эчке нерв белән миңа бик Тулаем алганда чыгыш ошады. Әлбәттә, әлбәттә. Жюри әгъзаларының фикерләре Эчке югары, ләкин нинди баллар куела, монысын без соңрак күрербез һәм сезгә дә күрсәтербез. Молодец, молодец, молодец. Мастер-класс бармы? Хәзер дә? Бабкин белән. Бүген без сезнең белән Правильно артист диләр. осталыгы белән бераз әзерләнәчәкбез. Правильно диләр. Һәм сезгә беренче сорау. Артистның иң мөһим Сез коралы нинди нәрсә? йолдызлык артистсыз? А, Лена Арифуллина командасы килмәгән, да, полностью Харизма, получается, теге. так, Их нет. Кем әле? Подача, Ну инде, ну, Сәхнәдә актер мастерство йөрү. буенча килгәннәр бит. үзен тотыш. Мгм. Ярар. Әгәр дә инде менә корал дип әйтсәк, утны сүндерсәк, матур костюмны алып куйсак, артистның тәне бар. Тәне генә. Һәм ул тавыш та шунда керә тән эченә, харизма да тәнгә керә. Харизма ул. безнең Русланда. Һәм тәнне без тән Тән безнең Динарда. Йомшак булырга тиеш түгел, каткан да булырга тиеш түгел. Менә ниндидер уртада. Һәм без башлаячакбыз тәнне әзерләү әзерләүдән. Нет, кирәкми. Все, все, давай. Слабо. Әле карыйбыз. Без бу тыштан тәнне әзерләдек, кыздырдык. Хәзер үзебезне тән эченнән әзерлик. Сезгә 15 секунд баштан алып үзегезне аякка кадәр тикшерәсез һәм йомшартасыз тәнегезне. Расслабляетесь. Әйе, әйе, просто вот прям тикшерәсез, фикер белән тикшерәсез һәм һәрбер мышцаны расслаблять итәсез үзегез. 15 секунд сезгә тикшерегез үзегезне. Бер кая да катмасын өчен, чтоб нигде зажимов не было. Вот менә шулай. Без әкрен генә аларны тикшерә башлыйбыз. Карыйбыз. Ничек итеп йомшаган артист. Менә кул каткан, ул сизелә. Әйтәбез. Вот, вот, йомшат, вот. Авырайды кул, ул йомшарган дигән сүз. Кулларны, аякларны. Киттек, киттек. Кирәкме, кирәк. Мин башлыйм. Блин, опять мультик. Түгәрәк буенча, бөтен тән буенча, кечкенә генә Минә җавап чыктылар инде. Һәм шул тычкан йөгерүдән безнең тән дә селкенәчәк, ярармы? Ләкин ул тычкан болай гына йөгерми, тавыш белән йөгерә. Нинди тавыш? Күрсәтәм. Әйдәгез, менә шулай йомшак итеп бастык. Тезләр йомшак. Бармакларны маңгайга куйдык. Алар тамчы кебек бит буенча агыла. Расслабляет. Һәм үзебез белән иякне ала. Ияк йомшак. Теге нуррак булган иде шул нуррак күренә. Кулларны Күренде. тоттык. Һәм иякне үзегезнең Табигый тавыш белән, күкрәк тавыш белән селкетәбез. Кара мине калдырып. Я расслабляюсь. Ну, мин мик беләм, потому что бездә инде ул актерский мастерство күп иде. Менә шул табигый Үзебездә дә бар. тавыш белән мин беренче сиңа җибәрәм, бер-бер артлы тычканны җибәрәбез, ярармы? Эчке нервлар кузгалды. Салам. На меру умеет расслабляться, главное. Наверное, помнишь? Ты помнишь? Помнишь? Кычкырып әле. Кычкыра кирәк, мин ояла инде. Кычкырмыйм. Башым. Оп ты! Зеркало. Мәхәббәт. Зеркало. Надо что-то быстро делать. Прикольно, я думаю. Было бы интересно попробовать. Я тоже попробую, да, прикольно. Все, башланды. Алина Газизова. Артур Минһаҗев көе. Бу бар, да? Ну, еще не Мне она вот прям такой женственный. Женственный? Именно низкий, что ли? Нет, такой, Низкий. такой, Эротический. Обволакивает, знаешь? Да. У Альбины что такой голос? Бу прям мурашкалар чыгара. Мурашкалар атыла бу. Бу прям торгыза бала җаннарын. Лина Раши. Камера Раши, молодец. Газиз туган җирем кала шул. Җаным кабул итми сулыкларны. Мне не хватает развития, ребят. Да, разрыв. Да. Ну, а Җырны теге алар бер рамкада бит җырны сайларга кирәк. Рәсемне репертуардан. Мин гел җәй булуын телим. Җаным дуслар әйткән сүзләр. Безнең сезонда мондый низкий тавыш белән, тембр белән кем иде әле? Розалия? Розалия булды. Монысында бу кызның. Йөрәгемдә сагыш калды Мин гел җәй булуын Бандитский Петербург там. Да, да. Әйткән сүзләр Күңелемә җылы эзлимен. Җаным дуслар әйткән сүзләр Күңелемә җылы эзлимен. Опай. Ну, Рәхмәт, Алинә. Җылы эзлимен дигән җырны башкарды ул. Дөресен генә әйткәндә, мин Артурның бу җырын хәтерләмим. Мин син хәтерлисеңме? Мин белмим. Бигрәк матур җыр икән. Исемә төшереп төшереп Әйе, карандым, бик матур ишеткәнем җыр. юк кебек. Тыңлап утырам. Гомумән, мин шундый түбән тембрларны бик яратам. Инде Потому что кастингта мин үзе махсус Суык башлады. Алинәгә Бездә карата барыннан соң. карашым, Симпатия белдердең. Совсем симпатия белдердем. Ачык чыкты. Бәлки үземдә теге шундый тавышлы булгангадыр, белмим. Ну, андый тавышларны тыңлау бит ул Менә җырларның суык. зур булып китте прям. Әйе, шулай рәхәт. Коротко сразу. Һәм гомумән, аның образы, Тотаз әле, ә мин аның аңламадым. җырлавы, Ә. барысы да туры килде. Сиңа Ярар. уңышлар телим, бик матур кыз. Сорау өчен теге малиновый чәч белән кем иде ул малиновый Ул пеләкләрне. шундый хисле, ул Ул шундый булды кәефле. теге выпускта. Матур кешеләрне бик Сиңа яратам. да, сиңа да Которая аның кудрявая. кәефе, Кудрявая. дулкыннар. Дива. Болай йөрттеләр аны актерскийда. Аның эрегәнлеге мине дә эретә. Мөдир чәч. Җылысы килә. Серьезно? Кыяфәткә Да, килгәндә она была. инде мин Который беззубый күз алдыма белый, это она килде была. мәктәптәге осенний бал. Осенний балга шулай киенәләр иде безнең кызлар. Утырып җырлый. Хәтерләмәм. Чыннан да җыр матур. Менә Айгөл Сагынбаева кебек тембр түбән шундый, бу сирәк, һәммәсендә булмый. Ләкин ничектер кушымтасында менә миңа аранжировкада да ишетмәде теге менә и һәм менә кушымтасы ничектер аеруча әйбәтрәк дип әйтимме инде, сүзен таба алмыйм төгәл, менә ачыграк дипме, менә көтәсең хәзер, та-та-та-та китәчәк менә хәзер, ул менә тыныч. Акцентлар кирәк иде. Бәлки, Эмоциональрак иттереп. әй, бу минем, бу минем генә фикердер, дим инде мин. Бәлки, җырчылар килешмәсә, но менә шуны көткән идем. Но мондый күлмәктән, видимо, алай итәргә ярамыйдыр. Зөлфәт абый, ә менә миңа сүзләре аңлашылып бетмәгән кебек тоелды. Сез аңладыгызмы сүзләрен? Мин инде хәзер сүзләргә игътибар итмәскә тырышам, чөнки С чего это? әйбәт текстлар ишетмәдем моңарчы, һаман юк. Нишлисең бит инде. Бу Зөлфәт абый, язып бирегез инде барыбызга да. Әйе. Менә чыннан да кыяфәте матур, тавыш тембры бик бай, бик матур тавыш тембры. Әмма менә җырны башкарганда сездә Байсың бай драматизм мине җитми, күрмисең. артистизм җитми. Ай-ай-ай, читтә йөрисең. Кем ул? Тора-бара килә торган нәрсәдер анысы. Мәликә. Мондый җырлар күп. Мәликә, конечно, зажигала инде. Байсың Сезгә бай кирәк. мине Иркә. күрмисең. Ниндидер, Мәликә. ничек дип әйтим, Ай-ай-ай, кичереш белән читтә җырны йөрисең. җиткерү. Сез уйнамыйсыз җырны, уйнарга кирәк. Кычкырып, менә Эльвина дөрес әйтте, мин килешәм. Мондый Ай-ай-ай, кешеләрне читтә кычкырып әйтеп булмый. йөрисең. Чөнки иң мәгънәле, иң кирәк сүзләр ул кеше. Вообще ишетмибез. Әкрен әйтә, хәтта пышылдап әйтә. Мәсәлән, мин сине яратам дип урам буйлап кычкырып йөрсәң, яратуына кеше ышанмаска мөмкин. Ә колагына, яраткан кешенең колагына пышылдап, кайнар сулышың белән мин сине яратам дисәң, ул эреп китәчәк. Сезнең бөтен нәрсә бар, сезнең потенциал бар. Сез Яратам сине, бер сине. сәхнәдә җырлана, әмма Яратам, яратам. җырны бит аны уйнарга кирәк. Яратам сине, Хисне җиткерергә кирәк. Тавыш тембрыгыз бик матур. Матур кешесез. Гомумән матур. Күрмәгез матур. Матур. Мин яшьләрне яратам. Лина нәрсә дияр икән сезнең чыгышыгыз турында? Драматизм менә бу, артистизм хакында. Я так поняла, что сказали, что артистизма Мой текст, драматизма нет. Не хватило. А мне хватило. А я объясню почему. Потому что вот мне все нравится у вас. У вас очень хороший, ну, такой образ на сцене. Сейчас говорю как продюсер. Мне нравится ваша вот эта вот такая нейтральность. Да, как бы вот такая какая-то определенная сдержанность такая внутренняя. Это тоже стиль. Его можно превратить в колоссальную такую, знаете, фишку. Но для этого всего должны быть офигительные фонограммы, офигительные аранжировки ваши. То есть все должно так блистать, мерцать, и вы такая вся ровная, такая, знаете, такая, как вот, как такая хорошая дива. Все нам рассказываете. Потому что аранжировка, конечно, она немножко такая очень старенькая по ритму своему. Да, и я бы добавила ей темп просто. Я бы ее чуть-чуть убыстрила просто по темпу, потому что... И тогда ваш вот этот ровный такой, знаете, такой немножко бестелесный голос, такой однотонный, он был очень фирменным. Потому что, по большому счету, мне нравятся такие контрасты, когда жирная аранжировка и голос такой очень ровный. Мне все нравится. И мне нравится, как вы одеты, мне нравится, как вы подошли к этому, нравится. Поэтому я считаю, что в вашем случае вот такого жутко гибкого артистизма и не нужно. Просто вам нужно вот то, что вы владеете, это все обогатить. А обогатить с помощью, еще раз, хороших аранжировок. Монда даже жюрида, жюрида утырган кешеләр дә учатся. Давида прям по главное, да? Менә бу Лина әйткән, Ну не то чтобы главное. Ну, то есть, кто больше понимает. Просто Линда тәҗрибә Сезгә менә шушы юнәлештә күпкә камилләшергә күбрәк. генә кирәк. Һәм сезгә менә бүген менә шундый, һәм иртәгә үк кинәт кенә үзгәреп кую сезгә килешмәсен. Ул поэтапно, әкрен-әкрен генә менә шулай камилләшергә, камилләшергә һәм әкренләп кенә ачылырга менә. Бер 50 яшеңә Чәчкә җайлашып бетә ул. Чәчкә сыман. Ачып, сез әле бик ачылып бетмәгән чәчкә, но сез бик матур чәчкә булачаксыз. Алинә белән Шәһәр рәхмәт дисең дә син. Без синең белән саубуллашабыз. Һәм инде тапшыру азагында жюри әгъзалары Аллаһ. ничә балл бирүләрен әйтербез. Мы Уңышлар! снимаем. Уже время 3 утра. Да. Следующий кто выступает? Угадайте. ЛЖ! Кто там еще есть? Мне кажется, ЛЖ под конец, наверное? Ха, Бог Ванга. Мин сине ишетмим, син мине ишетмисең. Не, не, не. Да, давай, давай. Мин сине ишетмим. А, Ну, даже песня просто вообще. Лина поняла, что это песня. Сулыш Исем китмәсен бер дә синең яныңа. Чарли кем әле ул? Чарли Пут? Җиңелгәнемә. Син минем бәхетем, безнең ишлар шул язмыш. Икмәген кисәр ягъни юллардагы пачалдан яратам дип кычкырасың килә, син үзең дә беләсең китмикәнен. Һаман чигенәсең, исән гаепле бер дә без бергә күперләр әйдә төзибез. Кил яныма мине ишеп ишеп бер суларга телим язларда. Якынлашама син, чигенмә син, чигенмә. Якынлашама син. Они такие прикольные, яркие. Чигенмә, үткәннәргә тик, тик үкенмә. Кем гаепле, кем ул бит мин генә. Якынлашама син, чигенмә, чигенмә, кем гаепле дисең? Ул мин генә, ни булса да күз алдымда исең, тавышыңны ишетәм, кайда булсам да көтәм, көтәм. Якынлашама син, чигенмә, чигенмә, кем гаепле дисең? Ул мин генә, ни булса да күз алдымда исең, тавышыңны ишетәм, Нам башлаган Чарли Пут башлан. Болытларга ай бирелә. Там и есть Чарли. Калган кышта алдаштым бугай. Там так, что ли? Игътибар Да. кәефемә Просто керә даже ул сюда. халәтемә. Сораулар бирәсең, гаепле эзлисең, ул мин генә. Да. Гаепле мин генә. Якынлашамын, чигенмә. Мин якынлашам, син, син чигенмә, үткәннәргә тик, тик Ну, а там тоже немного Кем гаепле ул мин, мин носовой. Якынлашама син, Прикольно. чигенмә, кем гаепле дисең? Ул мин генә, ни булса да күз алдымда исең. Причем так невзначай это делают. Кайда булсам да көтәм, көтәм. Якынлашама син, чигенмә, чигенмә, кем Особенно гаепле прожекторы. дисең? Ул мин генә, ни булса да күз алдымда исең, тавышыңны ишетәм, кайда булсам да көтәм, көтәм. В целом, как номер интересный. Прикольно, да, интересно смотреть. Лина бүген бөтен кешегә шундый позитив. Такой позитивный, яркий. Светлый. Көне матур бит. Көне матур. Мин бүген бәйрәмгә килдем, шуңа күрә минем кәефем яхшы. Егетләр, сез молодцы диясем килә. Рәхмәт. Базы ис килде. Көчкә генә менә шушы теге ябышып утырдым урындыкка. Чыннан да энергия сизелә. Сезнең теге менә сизелә җиңәсе килгәнегез сизелә. Үзегез дә шундый теге төсле-төсле киенгәнсез, шуңа күрә ничек инде монда теге тик кенә утырып була. Менә мин егетләргә болай да карыйм, болай да карыйм. Нишләп утырасыз сез, биегез инде дип. Шуңа күрә сезгә алга, эшләргә Рәхмәт. уңышлар. Лина, вы тоже поаплодировали в конце выступления, значит, понравилось все? Я вижу ваше развитие. Я, как бы, посмотрев вас вчера на мастер-классе, сделала определенные выводы для себя. Вы два вольных, сильных человека. Вот для меня, у артиста, если есть воля, если есть желание, я ее у вас вчера увидела. И поэтому сегодня я вижу резкий скачок от того, что было. Резкий. Синхроны. Хорошие переклички, вот эти апарты друг другу. Чуть-чуть, может быть, с музыкальной точки зрения, все-таки какой-то должен быть припев достаточно внятный, чтобы запомнить это, понимаете, у вас не было. У вас по форме оно немножко такое пестроватое. В ней нет ни начала, ни конца, нет ни кульминации, ни спадов, ни бриджа нет, да, как бы я бы по форме сделала бы поинтереснее это еще. Филүс, бик уйланып кына утырасың, ошады, ошамады. Юк, ошады, ошамады түгел. Мин аны бит барыбер рэпны аңлап бетермим. Мин тегесендә дә әйттем. Шуңа күрә миннән сорамагыз, мин әйтәм. Мин бәлки дөрес бәя бирмәсмен дидем. Но мин рэпны гомер гомер гомергә мин аны мин бәләкәй чакта бар иде Децл. Мин аны да аңламый идем. Мин аны тыңламый идем. Мин монда шунсын диде. Мине гаепләмәгез, мин просто Мин просто аңламыйм. Мин просто аңламыйм. Зөлфәт абый. Мин рэпны аңлыйм һәм сыйфатлыларын кабул итәм. Мин әле Михейларның Сука любовьларын яратып тыңлый идем. Мин просто Сүгенде. вообще терпеть не могу, но Сансара Литературный. дигән композициясе мине цепляет. Вот. Сыйфатлы булырга тиеш. Менә монда я рэп безнең татар теленә бармый ул, ятмый. Менә без тыңлап утырдык, теге урыс Ята, яткызабыз бит. Сердцу менә Филүс дигән әйтә, ничек бәя бирергә мөмкин? Ярый теге, вы судите по внешним формам, а мне важно содержимое. О чем человек поет, что доносит. Ну, внешние формы, что это такое? Ну, можно, вот, может быть, конфетка в хорошей обертке, а там надкусываешь, а там дерьмо. Шуңа күрә, Там что? это вас не касается. Это Не, у меня смысл в другом. Музыка должна... Она должна быть... разные однозначно, а кто спорит? Ну вот, я А поэтому кто за разную спорит? музыку. А вот этот продукт, вот, ну хорошо, и я не один такой, это Филис тоже. Я это понимаю. Дело же не в том, понимаем или не понимаем. Оно должно быть качественно, оно должно быть удобоваримо. Данир. Беренче күргәндә сез, о, яңа егетләр, яңалык дип минем булган иде шундый фикер. Бусында мин менә истә калдырмадым, Зөлфәт абый әйтмешли, нәрсә җырлаганыгызны. Тамашачылар, сезгә мөрәҗәгать итәбез. Күрәсезме, жюри әгъзаларының фикерләре бүленде, фикерләр төрле. Алар сезгә барысын да җиткерде. Инде нинди баллар куерлар. Сезнең нәтиҗәгез нинди булыр, анысын без тапшыру азагында сезгә дә игълан итербез. Уңышлар, егетләр. Рэп еще. Не, молодцы, ребята. Прикольно. Прикольный такой номер, креативный. Он Так, ну что, еще всем добрый жидковатый, вечер. Да, можно было еще лучше делать. Хочу с вами вот про что поговорить. Арифуллина. Первое. Что вы хотите от меня услышать? Здравствуйте. Уже У меня был вопрос, как вести артиста на сцене? Дурацкий ответ будет никак, Как вести себя на сцене? честно говоря. Ну, потому А что, потому а что, как тогда? смотрите, законов нет. Нет законов, нет инструкций по этому поводу. Вы должны делать то, что хочет ваша душа в эту минуту. Если в эту минуту вы очень вовлечены в песню, и если вы в ней, поверьте мне, ваши руки и ноги пойдут так, как вы хотите. Не, они не пойдут иначе. На сегодняшний день харизма, она артиста, она определяется еще и корпусом, она определяется еще и телом. А стоять вот так скованно, вот попробуйте вот так вот себя вспомните, когда вы так вот стоите, как будто вы забинтованы лентами, у вас ничего не получится. Вы не сдвинете с места ничего, ни толпу, ни энергию, да, как бы вы никому не поделитесь с этим. Поэтому здесь, скорее всего, нужно идти от того, что вы думаете о песне. А это мы будем работать. Здравствуйте. Я знаю то, что у каждого есть, присутствует волнение перед выступлением, но есть норма волнения. И если это переходит границы, вот у меня, касаемо меня, когда присутствует сильное волнение, тремоляция в голосе очень сильно. Есть ли какие-то упражнения? Да, это такой хороший вопрос на самом деле. Это со временем пройдет, но просто волнение нужно тоже контролировать. Вы должны быть хозяйкой своего волнения. Если у вас волнение есть, значит, у вас симптом, что-то с вами не в порядке. Если вы выходите на сцену, вы не чувствуете вот это вот такое легкое перехватывание дыхания, значит, это беда. А с волнением есть два способа, как это сделать. Первый способ по системе Михаила Чехова, его контейнировать в какой-то образ. Ну, вот, например, один артист, с которым я работала, да, он волнение превратил это как в такого, знаете, такой тяжелый дым. Почему-то у него такая ассоциация возникла. Вот волнение, тяжелый дым. То есть этот дым поднимается, его охватывает. Ну, как-то это прям тяжелый дым. Я говорю, хорошо, давай мы с тобой сыграем воображение. То есть этот дым поднимается, но ты же можешь его оттолкнуть, он же может двинуться от себя, он же может быть маленьким. Или, допустим, одного артиста, тоже известно, просто не буду называть фамилию, у него волнение – это дракон. Я говорю, здорово, конечно. Джигурда. Такая, знаете, человек и дракон. Я говорю, как зовут этого дракона? Он такой, слушай, задумался, не знаю. Я говорю, ему имя. И он такой, ну пусть он будет Ники. Я говорю, отлично, давай поговорим с Ники. Ники, ты клевый, хороший, но отойди, пожалуйста, чуть-чуть в сторону. Сейчас мне нужно выступить. А еще лучше дай какую-нибудь баранку, пусть сидит чай пьет. И в эту минуту этот известный артист стал улыбаться и смеяться. Я говорю, поговорите со своим волнением. Оформите его во что-то, и с ним можно договориться. Прикольно. Это удивительная штука, но она обалденно работает. Две. Такой Минут момент. приятности. Я, возможно, в себе уверена. То есть есть такое, но при этом... Не, вы уже не уверены. Уже, да? Потому что вы сказали фразу «я, возможно, в себе уже уверена». Нет, Что нет нет-то? такого чувства, то, что я не Нет, уверена дорогая совсем. моя, послушай меня. То, что мы говорим, это и есть наше подсознание. Меня не обманут. Что ты сказал уже? Я, возможно, в себе уверена. Всё, Хорошо. точка, ты не уверена. Вот. И вот это вот закрытие как ракушка, то есть я сразу закрываюсь как ракушка. То есть вне я очень открытый человек, я очень общительный человек, я очень открыт, иду на контакт. Но вот на сцене, например, я могу закрыться просто как ракушка, это потому что нет опыта и все-таки не любовь к Не, себе. подождите, это разные вещи. Идти на контакт, разговаривать с компанией или выйти на сцену, вести свой диалог со зрителем – это абсолютно разные истории. Вы хотите быть на сцене подружка? Но при этом я хочу петь, но при этом я закрываюсь. Это ж... Ну, это мы посмотрим, может, вы не закрываетесь, может, вам кажется. Это, не знаю, это можно прокачать или это... Ты что прокачаешь? Слушайте, вы сами себе что-то тут намудрили, сидите, бабы и деды такие, знаете, вот мне прокачать, я, возможно, не уверена, какой-то капец. Может, не стоит тогда идти в шоу-бизнес? Ну, реально. Сейчас вот выйдешь, споешь, посмотришь. Кто вам такие вещи-то говорит, я не понимаю. Откуда вы себе такие диагнозы ставите, какие-то сумасшедшие? Друзья мои, вы молодые, красивые, все энергетичные. Молодцы. Друзья мои. У вас диагнозы все какие-то странные. Сейчас проверим. Кто следующий? Друзья мои. Слушайте, такого опыта, такого у вас практики больше не будет, друзья мои. Я больше мастер-классов не даю. Вот так споет. Мин сине гомерем буена Ашыклап барамын җилләрдән Өзелсә барасы юлларың Күрәмен мин күпер гөлләрдән. Стоп. Так, ну-ка, меня интересует ваше профессиональное мнение. Как вам исполнение? Только давайте честно. Вообще. Такое впечатление сложилось, что ты пытался нас в чем-то убедить, но что-то как-то не получилось. Правильно спела, не Я показала высказала свою. далеко что-нибудь. Нет, Ну, только мне так показалось. спела. Не Высказала. показала. Да, давай, ты ворошит мозг. В целом ярко. Очень. Тут не показала то, что она хотела объяснить эта песня. Громко. Громко. Это ключевое слово. Громко. Очень громко тогда. Очень громко. Очень громко. Так. До нас дошло. Еще красиво просто. Очень громко. До нас дошло. Мне показалось, что адресата не было, кому она поет. То Да, есть не было. тут прямо Потому что песня, сразу песня, встала и песня, начала. война, то есть Не песня подышала идешь с по- вами. Смотрите, Я ну, не вообще, понимаю, прежде чем как начать, на 5 секунд постойте на сцене. Это нормальное состояние. А что так громко-то? А Чтобы что все, точно во всех попасть. а все глухие? Нет. Ну, правда, все глухие? Нет. Ну, а что так орать-то? А что ты будешь делать? Сколько длится песня минут? 3. В оригинале 4,5. Ну, вот, а 4, то есть так, 4,5 минут. Первые 20 секунд нас уже глушили. А дальше вам, извините за выражение, еще 3 минуты, 60, сколько там, 40 секунд слушать. Другие мои, вы выдержите? Ну, честно. А самое главное, смотрите, ведь как-то разматывать надо. Есть вокальная драматургия. Мы должны с чего-то начать, да? Прокачать, довести до кульминации. Потом снова второй куплет немножко опять осесть. Потом снова подать, и потом уже кульминация. То есть должна быть, как сердце вот так движется, а у тебя прям как встала и начала. Вот интересно, как ты дальше будешь делать? Вот смотри. Это бумага. Давай, я подержу микрофон. Значит, ты будешь петь. Ты будешь ее складывать. А запев должен уместиться во весь этот листок. Так, подержись кто-нибудь микрофон. Тебя со стороны видела, потому что мне тяжело смотреть. Я должна петь и складывать, правильно? Да, ты должна петь и складывать. Давай с припева от этого сумасшедшего. Мин сине гомерем буена Ышкылап барырмын җилләрдән. Нет, стоп. Задание было такое. Каждая фраза ты складываешь бумагу. Что ты сложила-то? А дальше что будешь делать? Вот ты так и поешь. Вот это тест. Фигак сразу и все. И Давай. Мин сине гомерем буена. А дальше что будешь делать? А дальше чего? Поняла. Дальше так, потом так, потом так. Мин сине гомерем буена Ышкылап Ты не барырмын. понимаешь задание, нет? Нет, видимо, не дошло. Я должна спеть одну фразу. Блин, прям Ты такая. поешь фразы, складываешь, ты поешь фразы и складываешь. Вот это тест, вот ты так поешь. Ты сложила, что ты дальше будешь делать? Ну, а дальше что? А еще дальше? Еще? Потом самолетик. Конечно. Конечно, потому что нет пока не перспективы. Ты сразу шарабахнул и сразу вот так сложила. Все. Капец. Конечно. Мин сине ти ти ри ти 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 три ти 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 ри ти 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 тру ту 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 ру ту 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 тру ту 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 ру ту ту ту. Я не знаю, что там как песня звучит, я запела. Кошмар, я запела. Лида, вам идет. Ну? Кого представила? Мама. Как зовут? Зинаида. Зинаида. Хорошо, давай. Оп, Зинаида. Мин сине гомерем буена Ышкылап барырмын җилләрдән Өзелсә барасы юлларың Үрермен мин күпер гөлләрдән. Все, закончился припев? А бумага-то еще не свернута. Угу. Стоп. Припев собрать бумагу. Вот это называется «Я не вижу вокальную перспективу». Я пою, не понимаю почему, не понимаю для чего, не понимаю как, не распределяю свою энергию, не распределяю ничего. Вот это хороший тест. Микрофон ал инде. Лия сузып тора. Еще раз. Мин сине гомерем буена Ышыклап барырмын җилләрдән Өзелсә барасы юлларың Все, ты сложила. Үрермен мин күпер гөлләрдән. Нет, это нечестная история. Все. Скажи, я не знаю, что делать, просто скажи. Теперь давайте сделаем Покажите так. мне, как Кружок сделать. оригами. Просто сказать, я не знаю. Она поет, а мы все складываем. Причем, смотрите, вы складываете не как вы хотите, а вы складываете по ощущению ее пения. Мин сине гомерем буена Ышыклап барырмын Следующая строчка уже. җилләрдән Өзелсә барасы юлларың Так. Үрермен мин күпер гөлләрдән. И закончила. У вас что Самолетик? получилось? Ну, почти. Мгм, Хорошо, хорошо. Смотрите, у У кого кого там лягушка получилось еще? почти вот такая история. Лебедь. Поднимите руки. Есть такое. У вас такая история. Отлично. У вас такая история, у вас такая история. У кого на это более-менее похоже? У вас такая история. Отлично. Идите сюда. Ну, вы где-то рядом. Вы Я выиграли. тебе хочу сказать, что, в принципе, ты молодец. Автомобиль. Потому что если люди сделают почти синхронно так, как и ты, под твое пение, это значит, этим людям понравилось? Да. Вот. Вот это твой тест. Тест на... Благодарю. Да. Ты забери на память. И будешь просто об этом помнить. Потому что видишь, как он почти, почти, почти один в один. Клево. Это очень клево. Это хорошая конверсия. Очень Ну, значит, интересно, да, Лида, завтра слушай? перед Да. вашим Как выступлением она постарайтесь, подает, во-первых, даже ее голос, своей песни, которую вы как она поете, твердо говорит, вернуться запоминается. к ней, стихами. Для того, чтобы понять, где главные слова, где важные слова, и туда включить обязательно своего близкого человека. Вот так, как мы делали. То есть нужно завтрашнюю песню пройти обязательно стихами. Тогда будет понятен смысл. С обращением того имени близкого человека, который вы ставите. Перед выходом на сцену вы, как я вам сказала уже, вы не суетитесь. Вот просто все надо отодвинуть. Все бытовое, оно не должно вас дергать. Вы Мин должны кире думать кайтырым о том, что килешне сейчас я мастер-класс. выйду Да, и мин дә спою. тоже. Лина просто. Кем барыйм. Белмим, монда полностью мастер-класс Доходите до күрсәтәләр середины инде, әйме? точки, Бездә совершенно мастер-класс спокойно дышите. Просто Все, как идеально вы знаете, стоят. прям вот и дальше ногами начинаете прорастать эту землю, осваиваетесь как бы на этой сцене. После этого звучит фонограмма, человек уже перед вами стоит, ноги уже крепкие, и вы начинаете петь. Вот и все. Прям сәхнәгә чыгасы килә башлады. Есть о чем задуматься, прям реально. Латиноамериканская пошла. Интересно. Иҗат итмәгән. Прикольно. Бар шундый. Ну, Майя, короче. Это шейкер, если что. Шейкер? Шейкер-шейкер, патимейкер. Американский, что ли? Да. Че шейкер? Это все тоже с песком таким или что? Да, песок. Это типа латиноамериканский. Голос какой, да? Такой голос. Лайтовый именно ощущение. Мгм. Как объяснить-то? Слушай, нормально. Даже не интимные, а... Как это называется? А? Блин. Куда она специально? Просто не знаю. Она Нет, нет. Сейчас узнаем. Играет этот на столе с зрителями. Ну, то есть, Не, ну, мне нравится, Мне прикольно. нравится. Хорошо подает себя и Да. голос приятный. Монда әллә комбинация фәлән кирәк түгел. Ну и вокально же красиво. Да, искусно. Да, давно таких номеров не было, да? Нигде? По прострации. Этот, үзебезнең ниләрне полуфиналларны карыйсы килеп сөйләгән. Да. Прикольно. О. Классно. Я вообще думал, что она... Нинди уйлап тора идем. Я в какой-то момент точно думал, что она в финале будет. Ладно. До этого говорил даже. Как она играет голосом. А здесь прям удивила. Хорошо. Мяша. Жюри әгъзалары бик игътибар белән тыңладылар, но тыңлауны мөмкин дә түгел, чөнки минемчә ул инде җиткереп җырлады. Ой, Фокс Турбо. Кирәкле вакытта кирәкле вакытта Филүскә карап куйды. Данир, ну ничек киеме ошадымы сиңа Алиянең? Чөнки беренче чыгышында Егетләргә ошамады кастингка алар. килгәндә син аны бетереп ташлаган Ой, А, да, да, да. Толстовкалар кигән дип белмим сиңа леди. Әйбәт. Шундый релакс FM. Ул турецкий җыр җырлаган. Радиосы тыңлап. Радио куйган кебек булды миңа. Әйе, и җитеп теге мин тәме, син яме, менә. Ул мин тәме дигәндә Данирга карады, Просто- тәме дигәндә Филүскә карады. Секс по телефону татарча булды. Что ты говоришь? Бу вульгар формада Да нет. түгел, бер дә борчылма. Беләсең, син җырны җиткерә алдың димәкче була Ал, бит. әйе, әйе. Мә дип кылану түгел бу, аңлыйсыңмы? Мин җебедем, чыннан да, менә җиңел, После этих слов Даня просто рәхәт, зафикс. Шундый үзенең стилендә теге Как он это может такие слова говорить? теге көчәнү юк. Я умещал. Миңа ошады. Син җебетә Ну, безнең алдыңмы? халык беләсең. Ой, беренчедән, мин башта уйланып утырдым, ничек кастингка килгән идем дип. Чыннан да, менә Гөлназ әйткәч кенә, джинсы да, кофта да дигән шул вакыт, шушы кыз бит әле бу дип аңлап, әле Икесе ике төрле. Безнең кебек. бөтенләй башка төрле кеше. Ә болай җырга килгәндә, бу чыннан да шундый бездә безгә хас булмаган шулай ук стиль. Һәм Согласен. андый җырлар бездә бик аз әле, шуңа күрә менә тыңлыйсы килә. Миңа бик кызык. Кемнәр бар, я не знаю, не могу сказать, где слышал. Миңа ошады җыры да, миңа ошады башкару да. Башкару ошады, ул чиста интонация буенча да, ул чиста сафлылыгы буенча да. Һәм ул шундый Мне нравился җиңел генә субтончик. флиртта. Менә болар барысы да булды һәм Җиңел флирт. башкаручы боларның барысы да менә мәсәлән миңа җиткерә алды. Зөлфәт абыйсы да микрофон алган, рәхим итегез. Миңа да бик ошады. Монда күңел грациясе булды бу җырда. Гармония. Әйе, монда мин курыкмыйча әйтәм, менә биш номер тыңладым. Миңа иң ошаган номер шушы әлегә. Конечно. Рәхмәт. Лина, что скажете? Ну, я скажу немножко ложку дегтя. Ну, я все говорят, хвалят, мужчины вообще куда-то улетели, еле поймали их на стульях. Понятно. А при таком исполнении, вот таком по подаче такой, да, вокальной, по аранжировке все очень неплохо, хорошо, но ваше тело и ваш корпус, ваши руки должны быть другими. Вы работаете вот как народная артистка, а здесь надо ловить воздух, как будто, вы знаете, как будто бабочки ловите. То есть все должно быть очень аккуратно, на пуантах, такой, знаете, очень, очень аккуратно, грациозно, очень элегантно. А вы такая прям с микрофоном, ноги так расставили, такая ю-ю. А в принципе нужно было наоборот вот так грациозно пошатываться, как на волне, как вот, знаете, вот легко, как будто вот на звездочке, на небе. А у вас были жесты немножко такие слишком массивные, ну, если просто говорить, грузные, да, немножко, если говорить, правильно вы поняли это, потому что если вот так вот тонко, вот так, знаете, вот аккуратно такая вся, ну, была бы вообще Шинна О'Коннор, и было бы вообще отлично. Но просто чуть-чуть немножко, это, ну, и по одежде, наверное, здесь надо было платье, может быть, к другим членам жюри нравится, но если в контексте этого, вот этой музыки, да, вот этого качества исполнения, да, характера как артистки, то, наверное, здесь надо было что-то очень легкое. Ну, во всяком случае, точно не черное, а струящееся, и тогда вы получаете такая, знаете, как вы качались как бы вот на звездочке. А тут такой кабаре немножко, прям кабаре, движение народной артистки, и поэтому получился такой немножко, знаете, Надо не прям стильно. лакса как Но в целом вы выдержали нас, Гипноз. в частности, про себя же говорю, вокалом, да, своей вот это вот Гипноз таким образом какой-то. своим, немножко чуть-чуть по вокалу, мне кажется, у вас пониженная интонация была, чуть-чуть, вот мне не хватало чуть-чуть все время повыше. А так вот, если в целом вот это еще учесть с одеждой и с вот с этими жестами, ну, вообще был бы блеск просто. Ну, Алия, син бөтен минусларны, плюсларны ишеттең, жюри әгъзаларының фикерләрен белдек, тыңладык. Инде хәзер алар бәя, балл бирүгә күчерләр. Ләкин әлеге баллның суммасын без сиңа соңрак хәбәр итәбез. Әлегә саубуллашабыз синең белән. Сумма. Барысы да җырлады, да? Юк. Нормально калды. Менә калды әле? А, мине фаворит. Инструменталист. Да. Бал. I'm sorry, bro. Үзең монтировать итәсең. I'm sorry. Үзең монтировать итәсең. Так, Син Озатны говорит, что он будет победителем. Посмотрим. Свежий экстрасенс. Зачем? Надо было брать это. Я тоже подумал, зачем его если нотные нет. Нотного листа. Не просит, чтобы он стойку взял, со стойку что-нибудь поделал. Не просто встать. Походил. Очень не уверен. Был плана. Давай, что-нибудь поделай. Что-нибудь поделай. Очень не уверен. Знакомая тема. Это правда? Нет. Татарский курай. Королев сюда на грани, или не? Нәрсә? Королев анда. Или инде кинода бар бит. Титаник түгелме теге? Титаник, да, Титаник, да. Ал микрофонный давай по сцене. Теперь не стой. Дулкынлана. Прям. Закрытый он, закрытый. Такая финальная песня, да? Азат безнең кастингка Закрытый килгәндә түгел ул. Скрипкачы кыз белән чыгыш ясаган иде. Бүген ул үзе генә. Пошел бы с этим микрофоном. Данир, ничек сиңа Азатның чыгышы? Туган якка дип исемләнгән җырны башкарды ул шулай ук Артур репертуарына. Миңа ничектер каушадыңмы әллә син? Каушарсың анда, тегендә уйнап алырга кирәк, монда уйнап алырга кирәк, җырлап алырга кирәк. Бөтенесе бергә бер номерга тыгарга Мин тырыштык. каушадым, чөнки мин һәрчак пианинода уйнап җырлый идем, ә бу минем өчен, русча әйткәндә, выход из зоны комфорта, шуңа күрә әзрәк. Менә чыкмаска иде сиңа. Син башыннан азагына кадәр бу номерны инструментта башкарырга тиеш идең. Шуңа күрә син менә хәзер Син дә әйме? трехчастный килеп Фортепиано чыкты алдында син. утырганда Әзрәк монда другом Бер кешедә. дә бәйлән түгел. Үзең бик җылы, бик матур кеше, әмма менә шул син курайда да шунда уйный ала идең бит утырган килеш кенә. И вообще бу җырга аранжировка кирәк түгел минемчә, менә рояль тавышы белән үзең бәлки шулай башкарсасыз каршы түгелме? Мөмкин Әйдә булса. башкарып карасаң. Әйе, әйе. Әйдә, Азат. Бер куплет. Тормыш мәшәкатен ташлап, таң алдыннан бер үзем бик сагынып кайтып барам. Әткән-әткән Булды, булды. Булды, рәхмәт. Менә Дрожь. шулай бик органично, бик Тавышында. матур булыр иде. Минем фикер менә болай булса, менә син үзеңнең казаныңда, в своей тарелке дип әйтик инде русча әйткәндә. Ә бая Ну, чыгарга да кирәктер инде. Да. курай Зато Мин күп монысын пробовал. эшли беләм, монысын да эшли беләм кебек. Менә ул күренде, ә ул күренергә тиеш, ох итәргә тиеш без мәсәлән. Ә монда теге Зөлфәт абый әйтмешли, өч часть булды. Чыннан да шулай итеп күренде ул, менә Азат, менә мин фортепианода да уйный алам, шулай ук курайда да уйный беләм. Теге барысын да бер номерга тутырып салганнар. Дөрес түгел ул. Һәрбер номерның үзенең изюминкасы булырга тиеш. Не, смотри, Менә син когда уйнау есть же белү, ул инде Кем исә ул? изюминка. Леди Гаганың Филиз концертында бик каты карап утырасың, Нидә, үзеңнең болай, папкаңа балалар саныйсың болай, теге дә бу Или Мадоннаның Әлегә балалар Юк. ясайсың, безнең Такое можно делать. Просто это было очень Смотря неуверенно. как, да. Уверенно, аны чыгарганнар инде әйткәннәр менә шулай эшләр дип. Лина. Ну, аның чыгып, чыгып басуы да яхшы. В дальнейшем, значит, ул Ну, аңа как-то вот кирәк була. мне не собралась целостная картинка. Вроде все, Вспомни Александра Рыбака. конечно, вот на духовом этом Скрипника инструменте, вам на показал. клавишных, а вроде бы поешь, но вот у меня не было ощущения какой-то вот собранной большой одной картинки. Вот это, наверное, вот нет, так сказать, вот этой вот истории, да, это А до Я, почему так, зачем. Все понятно, все хорошо, все очень мило, как бы, да, но что-то вот я не увидела такого вот, такого еще раз, яркого, целостного. Просто Спасибо, подача была рәхмәт. слабая и неуверенная. Только из-за этого. Сүзләрегез булмаса, Без инде тавыш бирүгә күчербез. Тавышны жюри әгъзалары үзләренең папкаларында, үзләренең битләрендә бирә, аннан соң инде без аларны сезгә игълан итәбез. Азат, синең белән әлегә саубуллашып торабыз. Молодец. Молодец. Он малай еще только өйрәнә, молодец. Зато автор буларак Мин яшьләр әле инде. Аранжировка тут прикольная. Нинди яшеңдә булдыр? Пианино. Шул бугай. Пианино прям. Ну да, да. Прям, знаешь. Кемгә иң күп балл бирәчәк? Ничек уйлыйсыз? Кемнәр бар әле монда? Лия прикольно спела. Я даже не знаю, что тут. Предпоследний. Кто запомнился еще? Теге- Теге башлы кызы низкий тембр белән. Теге сезон, ай, теге сезон, теге серияда понятно было, кто это. Игорьга бирәләр. Игорь. А, да. Игорь тоже классный. Игорьга не сильно. Игорь. Дуслар, Лия. менә Миңа алар, теге егетләр ярым ошады. финалистлар. Аларның Егетләр тоже остазы, прикольно. әлеге төркемнең остазы, Татарстан Республикасының атказанган артисты Артур Менә башы Минһаҗев. прикольно. Бу кара күлмәкле кыз тоже. Борчылдыңмы, тыңладыңмы, карадыңмы? Бик борчылдым. Һәрберсе өчен, дөрестән дә менә болай итеп сәхнәгә чыгар алдына болай итеп теге беркайчан да борчылганым юк иде. Бу дөрестән дә булды ничектер. Ну, һәрберсе, һәрберсе шулкадәр матур итеп үз чыгышларын ясадылар. Һәрберсе матур итеп башкардылар җырларны. Мин бик тә канәгать, бик зур рәхмәт барысына. Шулай да синең уйларың бар. Миңа ул күбрәк ошады бу. Үз башыңда инде сиңа Полуфинал. куелган ниндидер схема Ну да, бардыр дип то есть- уйлыйм. Һәрбер Да, больше такие интересные. Жюри әгъзалары И мастер-класслар кызлар, интересные. егетләр сезгә үзләренең фикерләрен җиткерделәр. Чөнки монда мин дә бар Баллар дип. куйдылар. Да. Һәм хәзер без В смысле? иң түбән Ну, балл җыйган Теге кешедән полуфиналда бит игълан сез итә карадыгыз. А, ну да. А, Какая же зараза. Иң күп балл җыйган өч кеше проектта калачак, ягъни финалга узачак дигән сүз. Мгм. Финал белән дальше, да? Аз балл җыйган. Да, да вообще кыскартганнар, да, по полной. Азат Гыймадиев, 9 балл. Ну, LJ, Нет, молодец. Это да. Ну, есть кем Так и зависеть. есть. 10 балл. Пипец. Ну вот егетләргә я бы дал больше. Лия Морис, Ну, тоже. 15 балл. Почему? Беренче өчлеккә күчәбез. Әлеге өч кеше Почему так мало? финалга уза дигәнне аңлата. Алина Газизова, 20 балл. Син Миңа үтәсең. Игорь не очень Алия ошады. Габиева, 25 балл. А он еще и с первого Син места. узасың. Кара Һәм икән, Игорь Дмитриев, балл. 26 балл. Син шулай Да. Ну, мин Игорьга бирмәсем. Мин тоже бирмәсем. Артур Минһаҗев төркеменнән Ну? өч кеше финалга узды. Ул А, Алинә менә бу кыз Газизова, узмады, да? Алия А, Алия Габиева Габиева узган. һәм Игорь Дмитриев. Узган, матур җырлар, Моны хорошо. сез киләсе тапшыруда күрә алачаксыз дигән сүз. Ә калганнар белән без бу тапшыруда саубуллашабыз. Рәхмәт килүегез өчен һәм рәхмәт катнашуыгыз өчен. Хотя Игорь яхшы җырлады. Ну, Игорь-то я хуй. Ну, башкалар. Обидно. Миңа егетләр ошаган. Блин, обидно, конечно, за многих. Блин, ну это шоу Яңа опять. йолдыз проектында катнашкан Ярар, булган инде. Это шоу. Туктатырбыз. Хитларын башкарды. Шоулыктан түгел. Кайсысының Бу чыгышы аларның жюриның карашы, аларның фикерләре. Безнең фикер белән Килешмәскә мөмкин. килешмәскә мөмкин. Дуслар, реакцияне карарсыз, комментарийларны калдырыгыз. 7 серияне карадык. Әле берсен дә теге пропускать итмәдек. Карап барабыз. Кашан чыгыр, белмибез. Яңа йолдыз проектының финалы була инде, әйме? Финал булачак, значит. Финалын карарбыз. Бергәләп безнең каналга керегез. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Реально, ребят, Пока-пока! Караш, караш язылыгыз нидә, Инстаграм, анда Дизи, Дики, Джой. Жак, Жак. Пока! Пока.